Башкортостан янгын һөндерүселәре һәм коткаручылары былтыр 1188-гә күбрәк кеше гомерен һаклап калган. Бердәм 112 диспетчер хезмәте аша 2 миллиондан ашу халыкка ярдәм күрһәтелгән. Былы туралы ведомствоның ел йомгактарына һәм киләсе ел максаттарына арналган йыелышта билдәләнде. Янгын һөндерүселәр һәм коткаручылар өчен 2020 ел еңел генә булмаган. Гадәттән тыш хәлдәр дә, табигать гәрәсәтләре дә теркәлгән. Мәсәлән, көчле давыл һәм ботлавык аркаһында авыл хуҗалыгы культураларының һәлак булуы, Бөрьяндәге урман янгыны һәм башкалар. Шулай да дөйем алганда кешеләрнең утта янып һәм һыуда батып үлү очраклары кәмегән. Бунан тыш матди техник базаны ныгыту эшле әүдем бара. Республикала яңы 4 янгын һөндерү учасы эшләй башлаган. Коткаручылар отряды төзелгән. Янгын һөндерү депоһы асылган. Янгын һөндерүчеләр һәм коткаручылар өчен 9 берәмлек заманса техника алынган. 2 күсмә лаборатория сафка индерелгән. Ул тирә-як мөхиттең бысрануын 41 параметр буенча контрольдә тота. Без лабораторияларды Агыйдел буенда урнаштырдык. Спутник буенча ул лабораториялардан Конгресс холга урнаштырылган стендка күрһәткечләр килә. Без бу лабораторияларны үткән елда 17 тапкыр янгын һөндергәндә, гадәттән тыш хәлләрнең өземтәләрен бетергәндә файдаландык. Шулай ук январь айында Өфе нефть эшкәртү заводында һәм фанера комбинатында булган янгыннарны һөндергәндә тирә-яктың мөхиттең күрһәткечләрен контрольдә тоту өчен аларды кулландык. Пандемия шарттары ла янгын һөндерүчеләр менән коткаручыларның эшмәкәрлегенә үзгәрешләр индергән. Искәртү курылмалары аша халыкты санитар-эпидемиологик талаптарны үтәргә сакыру оештырылган. Сит илгә юлланган туристларны алып кайту. Башкортостан аша туган илләренә юлланган Кыргызстан гражданнарын урынлаштыру һәм кайтару буенча зур эшләр башкарылган. Бүгенге очрашуда билдәләнүенчә, гадәттән тыш хәлләр хезмәтләре алдында быел да мөһим бурычлар тора. Барысы да әзер бүтін яктан да. Күпчәллек битендә безнең ярдәм ителде. Карт кешеләргә, читерләгән кешеләргә, аларга безнең шул волонтерлар күп ярдәм иттеләр. Кешеләрне саклап калу. Кешеләр менә безнең быел күп пожарлар булды. Чтоб пожарларда кешеләр чтоб һәлак булмалы. Судан коткару, уттан коткару. Менә шушы безнең иң зур эш.